Соңга көн чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы белән алга таба дәвам итәбез һәм бүгін студиягә килеп ирешкән котлау хатын иясенә җиткерәбез. Шушы көннәрдә Кукмара районы Каенсар авылында яшәп ятучы Саба районы Мишабаш авылы кызы, апабыз, сеңлебез Килмакова Рәфидә Нигъматҗан кызының 55 яшьлек улы юбилее диелә безнең килеп ирешкән бу котлау хатыбызда. Кеше иң беренче сабый бала булып дөньяга аваз сала. Аннан күбәләк булып бер кызчыкка әверелә. Аннан соң әкрен генә мәктәп еллары, тынгысыз, кабатланмас мизгелләр, истәлекле хатирәләр белән үткән матур яшьлек еллары. Менә шушы берничә баскыч юлы үткәннән соң сине олы тормыш көтә. Без гаиләдә 6 бала үстек. Апабыз 1962 елның 10 сентябрендә икенче кыз булып дөньяга килә. Мәктәптә яхшы билгеләргә генә укый. Аннан соң Кукмара тегү фабрикасына эшкә керә. Анда 20 ел хезмәт куя. Хезмәтен һәрчак намус белән үти. Каенсар авылы егете Җизнәбез Марат белән тормыш кырып яшәүләренә дә 28 ел була. Алар үзләре йорт җиткереп, әти-әниләре янәшәсендә гомер кичерәләр. Апабыз тәмле, җылы ризыкларын әзерләп, әти-әниләрен кайгыртып, хөрмәт итеп яши. Янәшәдә ялгызы гына яшәп ятучы җизнәләрен дә онытмыйлар, бер тигез күреп яшиләр. Берсеннән-берсе матур 3 ул үстерәләр. Уллары Ильяс, Нияз югары уку йортларын тәмамлап эшлиләр инде. Ә кечкенә уллары Булат 8нче сыйныфта гел 5ле билгеләренә генә белем ала. Апабыз бик ярдәмчел, һәр вакыт безне, туганнарын кайгыртып булышып тора. Аның ярдәмен тоеп яшибез. Җизни белән бер-берсен хөрмәт итеп, матур гомер итүләренә сокланабыз да, шатланабыз да. Апабыз авыл халкына сәүдә хезмәте күрсәтә. Үзенең төгәллеге, намуслы, гадел булуы белән авыл халкының ихтирамын яулады. Безнең бала чагыбыз Мишабаш урманында җиләк, гөмбә җыюлар белән истә калды. Бала чакның якты хатирәсе булып, урманнары керде күңелгә. Хушис бөркеп торган кыңгыраулар яшәү көче бирде йөрәккә. Урман эшләрендә аланында үсә баланнар. Әти-әни тырышлыгы белән кеше булдык бит без, балалар. Табигатьнең матур бер җирендә якын безгә урман шаулавы, өздереп үзә үзәкләрне, таң алдыннан кошлар сайравы. Мишабашның урман куенында 6 бала үстек тәгәрәп. Тәкыяләр үрдек аланнарда, җиләк җыйдык шунда, бергәләп. Түң түгәрәк күле буйларында ялан тәпи йөрдек бергәләп. Кайгысын да, шатлыгын да бүлеп, яши белдек бит без бергәләп. Миша суы кебек гомер аккан, 55 яшь тулган синең дә. Апам бәгърем, иң изге теләкләр, бәхет телим алгы көнеңдә. Безгә һәрчак үрнәк булдың, ә бүген син иң абруйлы һөнәр иясе. Барлык туганнарның әйтер сүзе, бәхетле бул гына диясе. Көләч йөзең белән таң калдырып, утырасың табын түрендә. Кояш нуры һәрчак янып торсын, һич сүнмәсен күңел күгендә. Апабыз, сеңлебез Рәфидә. Сиңа алга табада Җизнәбез Марат белән бер-берегезне яратып, шатлык куанычлар белән, күңел тынычлыгы, саулык, сәламәтлек белән яшәргә язсын. Кайгы хәсрәт күрмичә, һаман шулай көчле рухлы, ярдәмчел, киң күңелле булып, балаларыңның игелеген күреп, озын-озак бәхетле гомер кичерергә язсын. Без туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап һаман шулай, атлык бергә гомер үренә. Иң матур теләкләр белән апаң Мөршидә, сеңелләрең Дамира, Гөлшәһидә, энеләрең Зөфәр, Әнвәр, җизнәң Әбүзәр, Әслап, Ришат һәм барлык балалар да кушыла безнең бу теләкләргә дип төгәлләнгән котлау хатыбыз. Хөрмәтле туган көн иясе Килмакова Рәфидә Нигъматҗан кызы, 55 яшьлек олуг юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Бәйрәмнәрегез, юбилейларыгыз мөбарәк булсын. Аллаһы Тәгалә сезгә саулык, сәламәтлек бирсен. Якыннарыгыздан һәр вакыт шундый җылы матур фикерләр ишетеп, һәр вакытта да якыннарыгыз өчен кирәк булып, кадерле кеше булып яшәсәгез иде. Бәхетле булыгыз. Чәчәкнең үсесе, татулыкта, бергәлектә, туганлыкларның көче, шул туганлыкларның көче. Алмагашта чәчәкләр, күк сирендә
шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта шәшәкле, күксериңдә күк шәшәк шул. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Бергә тәмле җыясы ризык ашлар. Ташлашмабыз ни күрсәк тә, сау булсын гына башлар, шул сау булсын гына башлар. Алмагашта шәшәкле, күксериңдә күк шәшәк шул. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта шәшәкле, күксериңдә күк шәшәк шул. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Алмагашта шәшәкле, күксериңдә күк шәшәк шул. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Туганнарым шул шәшәктәй булсын сезнең киләчәк. Булсын сезнең киләчәк. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, җырлы бүләк тапшыруы алдагы көннәрдә дә сездән котлау хатлары көтеп кала. Якыннарыгызны бергәләп тәбриклик әле. Бүгенгә инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Барчагызга да күңелле матур яллар телибез һәм кичләрегезнең хәерле булуын да теләп калабыз. Исән сау булыгыз. Потеряв терпение, можно потерять жизнь. Не пересекай черту. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это страховка на случай тяжелой болезни. Это когда можно выбрать деньги. Деньги – это неправильный выбор. Лечение может стоить очень дорого. Например, онкология до 2 миллионов рублей в год. Ну, о наборе социальных услуг я знаю, но сосед мой не знает. И отказался от услуг социальных. И теперь ежемесячно 10 тысяч на лекарства тратит. Не надо брать деньги. Я очень жалею, что от лекарств отказалась. Что вы знаете о наборе социальных услуг? Это когда в случае отказа от денег лекарство можно взять на любую сумму. Но это спокойствие моей семьи. А сколько стоит ваше здоровье? Мы победили, потому что мы были вместе. Люди разных национальностей и вероисповеданий одной большой Родины. Они так же, как наши отцы и деды, плечом к плечу стоят на защите нашей Родины от насилия. Победили фашизм, победим и терроризм. Не теряйте нас,
нас, там, где ездят машины. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом Госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом Госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам. Когда купил автомобиль, получаю номера, и жизнь прекрасна и светла. И даже если вдруг квитанции оплачивать, пора спокойные нервы и голова. Сменю водительское удостоверение, если надо заменить. А то к экрану нужно прикосновение, и можно меньше заплатить. Всегда в настроении, возьму и наберу транспорт и вождение на госуслуги.ру.